Сәлам, дуслар! Сәлам. Сезнең белән Сабантуй журналы һәм әлбәттә фән интерактив программалар лабораториясе. Минем исемем Алсу. Мин Әнисә. Әнисә бүген миңа кызыклы тәҗрибә күрсәтергә ярдәм итәчәк. Сезнең өйегездә төрле тәҗрибәләр эшләп караганыгыз бардыр. Без дә сезгә бик тә кызыклы тәҗрибә ясарга тәкъдим итәбез. Сез бу тәҗрибәне үй шартларында кабатлый алачаксыз. Ләкин тәҗрибәләрне өлкәннәр ярдәме белән генә үткәрергә кирәк. Безгә нәрсәләр кирәк булачак соң? Әнисә, син моның нәрсә икәнен беләсеңме? Кәбестә. Әйе, ләкин бу гади кәбестә түгел, бу безнең кызыл башлы кәбестә. Кызыл башлы кәбестә уксус эссенциясе һәм сода. Бу матдәләр безнең барыбызның да кухнясында бар. Иң беренче безгә кызыл кәбестәне стаканга салып, кайнар су белән пешкеләп алырга кирәк. Әнисә, миңа кәбестәне стаканга салырга ярдәм итәсеңме? Әлбәттә. Әйдә. Безнең Әнисә кәбестәне стаканга сала һәм аннан соң без аны кайнар су белән өстеннән пешкеләп алачакбыз. Ләкин кайнар су белән эшләгәндә сезгә өлкәннәр ярдәм итсен. Әнисә, син карап тор, берәр нинди үзгәрешләр күрәсеңме? Күрәм. Нинди үзгәрешләр? Су төсен үзгәртте. Әйе, безнең су төсен үзгәртә. Һәм безнең су менә шундый шәмәхәт төскә керә. Әнисә, син беләсеңме, ни өчен безнең су шундый шәмәхәт төскә керде? Бәлки ул кәбестәдәсе. Әйе, бу кәбестә аркасында. Безнең кәбестәдә антоциан дип аталучы матдә бар. Бу матдә индикаторлар исемлегенә керә. Әнисә, синең индикатор сүзен ишеткәнең бармы? Юк. Индикатор ул бик кызыклы матдә. Ул тирәлеккә карап үзенең төсен үзгәртә ала. Һәм без сезнең белән моны бүген тикшереп караячакбыз. Безнең беренче матдә ул уксус. Әйдә, Әнисә, без синең белән уксус салып карыйк. Һәм уксусны стаканга сал. Әнисә, безнең су белән нәрсә булды? Бераз гына су сыйграк булды. Әйе, безнең су үзенең төсен үзгәртте. Шулай бит? Ул безнең нинди төскә керде? Алтыс. Ал төскә керде. Әнисә, сиңа ал төс ошыймы? Бик катыш. Ярар, бәлки сиңа икенче төс ошар. Без сезнең белән алга таба уксусный кислота дигән матдә алабыз. Һәм аны икенче стаканга салып карыйбыз. Әнисә, кашык. Әйдәле. Безнең уксусный кислота гади уксуска караганда куерак. Һәм шуңа күрә безнең стакандагы суда Үзгәртте әйе төсен. төсен үзгәртте. Ул куерак су төскә керде. Шулай бит? Әйе. Әнисә, өченче стакан безгә нәрсә өчен кирәк, беләсеңме? Юк. Сода өчен. Әйе, дөрес. Хәзер өченче стаканга без сода салып караячакбыз. Ого! Кара әле, безнең су нинди төстә, Әнисә? Ул яшел төстә. Әйе, шундый яшькелт зәңгәр төскә керде безнең су. Шулай бит? Шулай итеп, без сезнең белән бүген кызыл кәбестәдә кызыклы матдә антоциан барлыгын әйттек. Ул нинди тирәлеккә эләгүенә карап үзенең төсен үзгәртә. Әнисә, сиңа бүгенге тәҗрибә ошадымы? Бик ошады. Син моны өеңдә кабатлап карарга әзерме? Әйе. Дуслар, бу тәҗрибәне сез дә өегездә кабатлап карый аласыз. Ләкин өлкәннәрнең үзегезгә ярдәм итүен сорагыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз.